Менә яшьләргә мөрәҗәгать дигәндә шуны гына әйтә алам. Әлбәттә, безнең буын инде ул китеп бара. Бер шартыннан берсе китә, бер шартыннан берсе китә. Тормыш сезгә кала. Бәлки без сезгә үзебезнең яшәү рәвешебезне, яшәешебезне, милләтебезнең биеклеген ачып бетермәгәнбездер. Күрсәтә дә белмәгәнбездер. Ләкин бер әйбергә ышанабыз. Менә хәзерге вакытта булган мөмкинлекләрдән кирәк кадәр файдаланып калырга кирәк. Чөнки мондый мөмкинлекләр бик сирәк булырга мөмкин. Исемдә курка төрле уйлар уйлаган чаклар. Вафифанә вә мәгъсумәнә көлгән, уйнаган чаклар. Исемдә һәм ишемнән көткәнем якты бәхетләрне, теләп яшерен генә рәхәт, сәгадәтле вакытларны. Милләт хыялы һичшиксез барлык хыялдан татлырак. Мин җүләрләнсәм дә шул хыялдан гына җүләрләнермен. Эй күк, җанымны ал, ләкин зинһар шөһрәтемне алма. Минемчә онытылган, ташланган булу үлүдән яманрак. Мин үлсәм дә гаҗиз исмем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Мин сиңа үземнең яратуымны сөйләдем, милләтем. Мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Яшьлекнең үзенең бер кече рухы бар. Ул минем күп картайып беткән кеше түгел. Аның үз фикре, үз мәгънәсе. Мин яшьләргә әнә шулай әйтәм бит. Үз милләтеңнең биеклеген аңлау һәм аның мәгънәсе нәрсәдә икәнен иптәшләреңә, туганнарыңа, әти-әниеңә аңлату яшьләр эше. Чөнки 1906 елны Татар театрын сөйгәннәр. 17-18 яшьлек шәкертләр. Ул заманда бит театрны төзергә, театрда эшләү иң зур гынах. Туганнарың ичендә, әти-әни ичендә, гомумән милләтең ичендә. Шуны аңламаганнар. Дин кешеләре дә, әти-әниләре дә. Нәрсә дигән сүз? Татар театры ул вакытта татар кешесенең кем икәнен сәхнәдән күрсәткән. Менә күрегез, сез нинди кешеләр? Сезнең шушы милләтнең киләчәге бармы? Шушы әйбернең мәгънәсе бөтен халыкка таралган. Хәзерге яшьләрдә бер фикер калырга тиеш. Әгәр дә мин үземнең ана телемне белмим икән, әгәр дә мин үземнең халкымның кем икәнен белмим икән, яшәү рәвешенең мәгънәсен белмим дигән фикер уянырга тиеш. Син башка милләт кешесе булырга мөмкин. Сүз дә юк. Ләкин син үзеңнең милләтеңнең биеклеген, үзеңнең телеңнең биеклеген аңламаган килеш, яшәүең кызганыч, бик кызганыч. Чөнки әйтик, руслар 100 миллион кеше ди, төрки татарлар ничә 100 миллион? Ничә 100 миллион? Христианнар менә монда 100 миллион, 200 миллион ди. Мөселманнар ничә миллиард? Гомумән кеше яшь чагында уйларга тиеш. Уйларга һәм нәрсәдергәдер үзен багышларга тиеш. Монда инде минем шул сүзем шул гына. Үзегезне саклап, шушны авыр вакытта бер-берегезгә ярдәм кулы сузып, бер-берегезне хөрмәт итеп, берләшеп, шушы авыр заманны җиңеп чыгу турында уйласагыз, әлбәттә минем өчен иң кадерлесе шул булыр иде. Үтәчәк ул, белегез, үтәчәк. Барысы да үтәчәк. Шуңа күрә ниндидер бер өмет, яктылыкка ышану сүз дә юк кирәк.